Инде төлке белән куян. Төлке боздан, куян кайрыдан үй салган. Мотор яз җиткәч, төлкенең өе ирегән, куянныкы һаман шул килештера икән. Төлке кунып чыгарга гына рөхсәт сораган да, аннары куянның үз өеннән куып та чыгарган. Бу халык әкиятен һәр баланың ишеткәнде бардыр. Әмма аның чын тормыш белән тәңгәл килүенә үскәч кенә инанасың. Әйе, тормыш әкият түгел шул. Хаклыкны табар өчен сиңа әтәчләре дә, аю бүреләре дә ярдәмгә килә алмас. Алай булмаса, халыкның иң кадерлесенә, татар мәктәбенә кул салучы, кул сузучы булганда да, аны яклап чыгучылар күзгә чалыныр иде. Әйтсәң сүз, әйтмәсәң түз. 30 ел дәврендә Татарстанда туган телендә белем алган балалар саны 2 тапкыр кимегән. Ләкин калганнары да бүген ни дәрәҗәдә татар телендә фәннәрне өйрәнә. Телләреннән инҗе коелырлык татар телен белгән балалар бүген кайда укый, һәм кайрыдан ясалган булмаса да, әмма юкка чыккан мәктәпләр турында без дә сүз әйтергә булдык. Кайсы ягына карама, күп куе урманнар, ям-яшел үлән үскән үзәнлекләр, йомры зәңгәр күлләр. Бу гүзәл, мул табигатьле җирләрдә кайчандыр ата-бабаларыбызның киндек каны тамган туфрагы. Халкыбызның нәкъ монда урман сызыгындагы 100 яшәр имәннәр куенына сыенуы бик тә табигый һәм бик тә аңлаешлы кебек. Борынгы Болгар чорына ук барып тоташкан 500 еллык тарихы булган Шигъри исемле Бәзәкә авылы халкы үз дәрәҗәсен, үз кадерен гасырларда сынатмаган, үз телен, үз динен авырлыкларга тартышып, каршылыкларга бирешмичә югалтмаган тырыш, кыю, үҗәтле халык. Чукындыру компаниясын башлагач, шулай ук Идел һәм Кам елгалары буенча уңлы-соңлы яклап чукындырып килә бит. Безнең әби бабаларыбыз бу хәбәрләрне ишеткәннән соң авылны ташлап, авылның төньяк көнчыгышында урманнар булган, куйырманнар, таулыклар булган. Менә шунда хатын-кызларны, бала-чагаларны, булган әзрәк инвентарьларны, кирәк-яракларын алып, шул таулар арасына кушалар. Һәм бездә гомер-гомергә кызлар чокыры дигән чокыр бар иде анда. Татарлар каягына барып төпләнмәсен иң башта мәчет мәдрәсәсен салып куя. Бәзәкә халкы да гомер-гомергә ил күзендә күркәм булып яшәгән, аң белемгә, гыйлемгә тартылган халык. Бәзәкә мәктәбен тәмамлаган шәкертләр арасыннан ат казанган укытучылар, мәгариф алдынгылары, шагыйрьләр, язучылар, дистәгә якын галим чыккан. Академик, физика-математика фәннәре докторы Мансур Нәбиуллин, атаклы тарихчы, филолог Альта Мәхмүтова, кайчандыр мәшһүр җырчыбыз Әлфия Абзалованың гомерен һәм кабатланмас тавышын саклап калган атаклы профессор, хирург, онколог Рифкат Тәҗиев. Һәм бу галимнең ифратта зур казанышлары арасында әле без белгәне генә. Бәзәкәдән бер кешебез үзенең авыру сәбәпле Израильгә барып иншиткән, дәваланган. Менә шунда язып куйганнар коридорда стеналарга ди. Шундый методика белән Америка, мәсәлән, галимнең методикасын кулланабыз. Шундый белән Германия. Һәм шунда мин күзләремә ышанмадым ди. Ашказаны, ишәк тракты буенча операцияләрне Татарстанның табибы, танылган табибы Рифкат Минһаҗул Тәҗиевның методикасы белән эшлибез дигән язуны укып, мин баскан җиремнән утырдым ди. Бүтән нәрсә күкрәп үскән, бар яктан да җитешкән, тормышы җайга салынган бу җирләрдә халык авазы, татар телен ишетмичә яшәүе мөмкин түгел кебек. Һәм бу мөхитне саклар өчен гасырлар буе нәкъ мәктәп укытучылары күпме көч куйган. Үз авылы мәктәбендә генә 35 ел эшләп чыккан Рәмзия апа Мәхетдинова үз вакытында күрше 5-6 авылдан җыелган рус балаларын татар телендә укыта. Ул вакытта бу бик тә табигый күренеш була. Мәктәпкә укырга кергәнсең икән, уку йортының иң катгый шарты аның теленә, андагы мөхиткә җайлашасың, мәктәпнең законнарына буйсынасың. Менә безгә Нижневартовскадан кайтты бер семья. Мельниковлар дигән. Мин үзем укыттым, шуны Вячеслав дигән малайын. Татарча укыды. Үзбәкстаннан бер кыз кайтты. Татарча укыттык. Рәхәтләнеп сөйләштеләр. Украинадан бер хатын кияүгә чыгып, менә безнең менә аларның үйләре якында гына. Кызы Шпичка фамилиясе Шпичка иде. Менә шул Лилия Шпичкаларны татарча өйрәттек. Рәхәтләнеп сөйләшеп мәктәпне бетереп киттеләр. Димәк, бу менә ата-ана ничектер үзенең баласын кызганып дип әйтикме, яклап дип әйтикме, аңламыйча киресен эшли. Укысын ул, тырышсын ул, изләнсен ул, чыгсын. Татарча әйткәндә шулай бит. Әмма өйрәнсен.
Ой, он не умеет, ой, ему трудно, ой, зачем нам этот татарский, деп тұрасың екен, шынлап та балаларға бұл сіңе, оланы уже қабыл етмейше, нешіктір қаман орысша жоластырға тырыша. Демек, біз нәқ зор бір буын қазір тәрбиялейбіз. Нәқ шулай етіп, яқшыға ғына жайлашқан, рәхат тұрмышқа ғына иеләшкен, бір нәрсәге тігі недедір білім, оң білім алуға бармаған, һәм біздің алайса шундай зор ғалимнәребез болыр ма екен? Шиклі шул, шиклі. Әмма шунысы қызғаныш, дөньяға танылған галимнәр үстереп биргән Бәзәкә татар мәктәбе бүген ауылның зур хатирәсе, йөрәк ярасы. Җае чыкканда кешеләрнең күңелләрен нечкәреп бер сөенүе, үткәннәрне сагынып бер көенүе. Мәктәп бусагасын атлап керүгә ниндидер бер моң сагыш урап ала. Бу белем йорты әллә инде күптәннән ремонт-мазар күрмәгәнгә, әллә инде үзенең шын билгеләнешен югалтқанга күрә ничектер чалышкан, тутыккан, бетешкән, бөрышкән, рухын, өметен, йөзен югалткан кебек. Татар халкының бай тарихлы, мәгърифәтле татар авылының тоткасы булган бу мәктәп кайчандыр 200 баланы үз туган телендә укытырга сәләтле була. Бүген ни хикмәттер 40 баласына үз газиз телендә белем бирергә егәрлеге дә, тел байлыгы да юк. А кроме татарского языка, еще какие-нибудь предметы на татарском языке преподаются или нет? Так, родной язык, только родной татарский язык. Предметов нет, да? Остальные уж у нас, видите, у нас ведь русскоязычные дети, вот, и у нас преподается только родной татарский на татарском и родная литература. Вот, остальные уж на русском. Бу мәгълүматны безгә Бәзәкә мәктәбенең яшь, яңа җитәкчесе җиткерде. Әле төп вазифаларына да күчмәгән икән. Май аенда гына Менделеевск шәһәреннән үзен китерткәннәр. Аның татар мәктәбенең телсез калуына катнашы да юк. Шуңадыр йөзендә уңайсызлануның яки үкенүнең әсәре дә чалынмады. Хәер, эш бу яшь ханымда гына түгел, төгәлрәк әйтсәк, бөтенләй анда түгел. Моннан берничә ел элек рус балалары укырга килү сәбәпле мәктәпнең укыту телен үзгәрткәндә, Бәзәкә татарлары да, бабалар канының талпынуын да, халыкның саклану инстинкты тибешен дә сизмичә калганнар ахры. Элек бит яраклашмагансыз, элек бит сезнең менә коллектив яраклашмаган, ул яңа ысуллар белән барыбер татарча укыткан бит. Алайса сезнең көчегездән килгән, ә нигә хәзер көчтән килми ул? Менә хәзер ничектер белмим инде. Кеше яшьләр дип әйтәм инде, җитәкчелек мине шунда куркып калалармы, урынымнан чыгарып җибәрмәсеннәр. Ничектә миңа авыр килеп бәрелмәсеннәр дигән кебек уйлыйлармы? Патриотик хисләр, туган авылым, туган телем дип җанып тору әзрәк ким хәзер юк кебек. Татар теле кабинетыннан мәдәният йорты бик әйбәт күреп тора. Мәктәп каршысында милли рухның сүрелмәс шәме, Бәзәкә авылының халык театры. 20 ел элек үк Менделеевск шәһәрендә татар театры бетерелгәч, Бәзәкә авылы үз артистларын саклап кала алган. Бүген Елмай театры исеменә туры килерлек төрле комедияләрне авыл сәхнәсенә чыгара. Әмма узган елны репертуарларын яңа, мәгънәви, рухи, сәнгати яктан байытып Аяз Гыйләҗевнең яра әсәрен сәхнәләштергәннәр. Һәм бу дәүләт казнасыннан бер тиен дә күрмәгән, аның карамагыннан, тәэминатыннан мәхрүм ителгән, шуңа да карамастан телне, гореф-гадәтләрне саклаучы бердән-бер чара булган гади генә бер авыл театрының үз милләте өчен бу зур казанышы сүз белән генә әйтеп бетермәслек. Безнең дә авыл халкы бик нык ярата. Безнең клублар шигырь тутырык була. Әйтеп бетергесез. Без инде сулап кына торалар. Качан концерт, качан спектакль. Спектакльнән дә бигрәк каты көтәләр. Ул спектакльләрнең ни хакына чыкканын бер кеше дә белмәй. Безгә әйтәсезгә бу күтүрейләрен дә җиргән өчен диләр. Без әйтәннәр дә теләсеннәр инде безгә. Без җиргә истирак белән. Безнең авында финансовый як буенда бер кеше бер нәрсә ярдәм итми безнең. Үзебез костюмнарында, декорацияларында кемгә кирәк ясатабыз, нитәбез, акчага булсаң әле чыгасылары килмәй. Теге 50 сум инде ул, 100 сум инде ул. Бушлайга булса кеше күбрәк була. Акчага бик йөрүселәр килмәй ул кешенең дә. Безне акча эшлиләр диләр инде.
Менә шул. Сез бит инде менә яшьләрне ничек тәрбиялисез бит инде, тел аша, сәнгать аша. Тәрбияләү ул бит бүгенге заманда, менә бүген глобализация чорында ул бит бик зур нәрсә. Гомумән дәүләт тарафынан бит барыбер бөтенләй икенче караш булырга тиеш. Сезнеңчә ничек? Ну, тиештирде инде ул. Хөкүмәт безне туда кайгыртырга аның вакыты юк хөкүмәтнең. Аларның үзләренең проблемалары күп. Авылга аңар игътибар гомергә булмады инде ул. Булмас та инде ул. Кайчандыр бәзәкә сәхнәсенә яше дә карты да ашкынып тора. Театрның хәтта аерым балалар һәм яшьләр труппасы эшләп тора. Бүген артистларның иң өлкәне 70-не тутыра, иң яше инде 40-ка җитә. Алмашка кем барсың дип сораганда, өметсез кем икәнен аларга әйтеп торасы юк. Театрга, сәхнәгә менә тел белмәгән андый артистлар кирәкме, юкмы? Белмәгән артистлар миңа калса кирәк түгелдер сәхнә өчен. Алар анда буш кына урын алып торулар дип уйлыйм мин. Театр өчен ике яклы каршылык. Бер яктан театрга кирәк түгел тел белмәгән артистлар, икенче яктан яшьләр театрга бармый, чөнки алар анда аның кызыгын тапмый, тәмен тапмый, ул аларның планнарына керми. Шулаймы? Менә бу ике яклы каршылыкны ничек бүген менә хәл итәргә? Минем уйлавымча, ниндидер яшьләр белән мөнәсәбәт, контакт табарга кирәк. Татар телен азрак басымлый башладылар. Шул басымлау аркасында яшьләрдә тел бетә башлады, тел сына. Алар күбесенчә урысча сөйләшәләр. Менә безнең буын аңа өйрәтелмәгән. Без шын татар телендә тәрбияләнеп үскән буын. Соңгы елларда зур икътисади, сәнәгати үзгәрешләр кичергән Менделеевск районының мәгариф өлкәсе генә аксап бара. 10 ел дәврендә районда 10 мәгариф идарәсе башлыгы алмашынган. Район түрәләренең бу шахмат уйнавы нәтиҗәсендә ничә татар мәктәбе ябылган, Алла гына белсен. Әмма соңгы 2 елда гына 2 татар мәктәбенең рус теленә күчкәне көн кебек ачык. У нас одна школа в городе, большая школа, рассчитана на 235 человек на сегодняшний день. У нас построился крупный завод аммоний, и приехало много иностранных жителей, с Украины тоже. И вот в связи с этим у нас поменялся менталитет, и уровень учащихся стал, то есть, больше другой национальности, и нам вот как бы пришлось перевести обучающихся на русский язык обучения. Тормыш әкият булса, бу гаделсезлектән читтә әтәше дә, аю бүреләре дә калмас иде мөгаен. Ниндидер вакытлыча үзгәрешләр хисабына татар телендә укытуны бетерү бер караганда башка сыймаслык хәл. Эш бит сөяп куелган бүрәнә турында түгел, сүз халыкның киләчәге турында. Аның закон тарафыннан бирелгән хокукы турында бара. Россиянең мәгариф турындагы закон нигезендә илебездә яшәүче һәр халык үз туган телендә белем алырга хаклы. Искәртмәсе дә барын. Ата-аналар каршы булмаса. Нинди ата-ана үз баласына туган телендә белем бирүгә аяк чалсын. Югыйсә бит мәктәпнең телен үзгәртмичә генә, өстәмә рус классларын ачарга яйсе килгән балаларны башка мәктәпкә урнаштырырга мөмкин иде. Менделеевск районы җитәкчелеге бу мәсьәләдә артык баш ватмыйча гына үз карарын кылган. Когда две школы потеряли в своем статусе национальное образование, как-то среди родителей было ли какие-то там, не знаю, вот разочарования, не знаю, или все прям согласились? Нет, не было. Не было. То есть не было ни одного человека, который бы как бы был против вот этого процесса? Нет, не было. То есть вот люди приехали, построили завод и уехали, а татарская школа перестала существовать? Нет, приехали люди на постоянное место жительства. Бу хәлләргә җентекләп анализ ясап, зур югалтуларның сәбәпләрен ачыклап, сүз куертудан мәгънә бармы? Бүген Менделеевск районында татар балаларының нибары 13% гына үз туган телендә белем ала. Иң аянышы, районның мәгариф идарәсе түрәләре үзләренең хаклыгына инанып яши. 2018 елдан башлап җирле мәгариф өлкәсендәге бөтен карарлар шул исәптән мәктәпнең телен, билгеләнешен, статусын үзгәртү эшләре дә җирле хакимият башлыкларының вәкаләте. Мәктәпнең укыту телен шыпырт кына үзгәртәләр дә куялар, хәтта ата-аналар да моны белмичә, төшенмичә кала.
халыкның үзәгенә үткән бу үзгәрешләр аның ничә буын оныгына җитәчәк. Балаларыбыз да менә тора бара русча сөйләшеп китәләр инде. Чөнки тирә-якта русча, рус теле. Бөрүшле авылы үзенең тарихында берничә мәртәбә упкынга бата да киридән калкып чыга. Булганчык елларда нәкъ менә бу бай, мул авыл крестьяннарын гаиләләп, йортлап сөргенгә сөрәләр. Репрессия корбаннарының күпчелеге өйләренә әйләнеп кайтмый. Бөек Ватан сугышы да авылның имәндә ирләрен йота. Һәр йортта аның күләгәсе эленеп кала. Ул вакытта 1000 йорттан торган зур авыл кичерәеп бушап кала. Сугыштан соңгы чорда Бөрүшленең тырыш халкы авылын янә торгыза. Хәтта тәүге мәктәп төзәргә тәвәккәллиләр. 3 кешедән генә торган, әмма бар белемнәрне үз туган татар телендә биргән җыйнак кына, якты гына бер мәктәп була ул. Аның түрендә татар халкының яраткан шагыйре Егор Уткинның шигырьләре. Егор Уткин ул безнең авылыбызның сада җырчысы дип, бердән-бер җырчысы дип, чөнки ул безнең авылларыбызда чишмәләр күп. Аларга мәдхия җырлаган. Туган авылыбызда, авылда яшәргә авыр булса да, уларны яратып, матур итеп, бүтән бизәкләрен күрсәтеп, матурлыгын күрсәтеп, чишмә суларының тәмлелеген күрсәтеп язган менә автор. Кечкенә генә авылын, үз туган җирен теге зурлап чыккан шагыйрь бит, әйме? Яңа гасырга аяк басу белән Бөрүшле авылына халык янә күпләп кайта башлый. Әмма күпчелеге туган телен, нәсел ыру тамырларын югалткан, оныткан икән. Нәкъ менә шуларның балаларына җайлы, уңайлы булсын өчен мәктәп җитәкчелеге җитди адым ясый. Балаларның мышлениесе русча. Математикаларны бит аңлауы бик читен. Без аны белемсез калдырабыз дип, районга чыктык, отдел образованиега. Сорадык инде үзебез рус мәктәбенә күчерергә дип. Татар мәктәбен ябу өчен сәбәпләр күп, татар мәктәбен ачу өчен сәбәпләр юк. Кемдер рус телен, дәүләти телен балам белмичә калыр, кемдер бердәм имтиханнарны бирмичә калыр дип курка. Баланың туган телендә алган белемнәре җанга да, аңга да якынрак, төплерәк дип күпме генә әйтелмәсә дә, сүз куертудан мәгънә юк. Бүредән курккан урманга йөрми шул. Әмма ни хикмәт рус теленә күчкән, бүген бер калыптан сугылып яшәгән, 100 еллык тарихын, мирасын югалтып барган мәктәпләрдә укучы татар балалары арасыннан соңгы 5-10 елда бер галим дә, бер бөек шагыйрь дә чыкмады. Мәскәүдә бер вакыт конференциядә мин чыгыш ясаган идем. Без предметларны татар телендә укытабыз дип, алар исләре китеп сорадылар. Вы, говорит, математику преподаете на татарском языке. Где же берете термины? Я говорю, там же, где вы думаете синус, косинус, гипотенуза, там квадрат, параллелограмм, плюс-минус. Это истинно русские слова. Да. Марат Вазыкович, һәр хәлдә, бүген алайса нишләргә соң безгә? Нишләргә соң? Безгә, мин әйттем инде, безгә тулы мәгариф системасын ясау. Нишләргә соң дигәндә, иң беренче чиратта тулы мәгариф системасын булдыру өчен көрәш алып барырга кирәк. Безнең шартлардан чыгып булдырылган кадәр. 90-нчы елларда Татарстанда 50%-ка якын бала белемнәрне туган телендә ала башлый. Бүген бу күрсәткечләр 2 тапкыр кимегән. Нибары 24% гына тәшкил итә. Әмма бу да шартлы саннар. Чөнки мәктәпнең укыту теле үзгәрсә дә, күпчелек очракта аның рәсми статусы сакланып кала. Һәм бу ни дисәң дә, халыкта татар мәгърифен кайтарту өмөтен үзми кебек. Ә бер-ике фән укыткан мәктәп ул татар мәктәбе дип саналырга тиешме, юкмы? Тиеш. Чөнки ул статусның әһәмияте бик зур. Дөнья бит бер төрлегенә бармый. Ничек диләр әле? Дөнья күләсә әйләнә ул әйләнә тора. Ул безнең якка да әйләнер әле. Димәк, бүген менә бу мәктәпләргә татар гимназияләре дигән статусны саклап калу, ул бер никадәр зур әһәмияткә ия, чөнки ул кадрлар саклап калуга керә, аннан соң дәреслекләр саклап калуга керә, аннан соң анда укучыларның аерым мөхите бар, атмосферасы бар, алар үзләрен татар мәктәбе кешеләре саныйлар, аның өчен горурланалар, ул зур әйбер. Мәсәлән, мин туган авылым Ишбулбый, әле анда башлангыч сыйныфта бердән 4 хәтле татарча укыталар. Менә бүген быел май аенда кайткан идем, миңа ата-аналар килеп зарланды.
Балалар бөтен урысча сөйләшә, мәктәптә урысча укыталар. Мәйтәм бит анда башлангычта татарча укыталар. Бары тикшерсәм, 2 ел элек Ишулы мәктәбен тулайым урысча укытуга күчергәннәр икән. Хәзер көндә 1-нче сыйныфтан башлап 11-нче сыйныфка хәтле монда урысча укытыла. Менә бу нинди хәл? Нәрсә дип атала бу? Бу кыртышлык дип атала. Милләткә каршы кыртышлык. Бу бит бу байлар исемен җиткән нинди Атаклы мәдрәсә мәдрәсә әйе. Булгына да түгел. Менә ул зур кешеләрнең исемнәрен нинди мәктәпләргә бирделәр. Галиякуш мәктәбендә, Чаллы шәһәрендә урысча укытып яталар. Шулай ук Риза Фәхретдинов әлбәттә атаклы безнең дин галиме шулай ук урысча укыталар. 90-нчы еллар башында Яр Чаллы шәһәрендә 16 татар мәктәбе ачылган була. Бүген милли хәрәкәттә активлык күрсәткән ата-аналар сүзләренә караганда, Чаллыда татар телендә белем бирүче нибары бер мәктәп, 2нче татар гимназиясе эшләп тора. Монда да татарча укыту 6нчы класска кадәр генә каралган. Калганнарында да бәлки татарча берән-сәрән фән калгандыр. Әмма бу тулы канлы татар милли мәгарифенә туры килә аламы? Безнең бит татар язучылары бик күп мәктәпләргә йөриләр. Алар укучылар белән очрашалар. Ну, тип максатлары аларның укучыларда милли үзан күтәрү. Минемчә, укучылар алдында язучыларга чыгыш ясарга кирәк түгел, укытучылар алдында чыгыш ясарга кирәк. Беренче чиратта аларның милли аңын күтәрергә кирәк. Алар укытучылар эшләргә тиеш ата-аналар белән, балалар белән. Татар телен татар мәктәбенә кайтарырга әле дә соң түгел. Ел сайын 1 сентябрьдә ата-аналар 2 гариза яза. Алар укыту телен һәм туган телен сайлыйлар. Туган телендә укытуны оештырыр өчен Россия мәгарифенең нибары бер шарты бар. Мәктәпнең мөмкинлеге, дәреслекләре һәм укытучылары булырга тиеш. Татарстанның Республика мәгариф министрлыгы белгечләренең сүзләренә караганда, бу шартларны үтәрлек кенә бар, мөмкинлекләр дә бар. Мәктәптә уку процессын оештыру, ул мәктәп җитәкчелеге мөстәкыйль рәвештә кабул итә бу карарны. Һәм киресенчә карасаң, кире процесста шулай ук. Әгәр дә мәктәп башка телгә күчә икән, бу да ата-аналарның гаризалары буенча күчәргә мөмкин. Әйе. Әлбәттә, мәктәп бу очракта министрлыкка укыту методик бүлеккә мөрәҗәгать итеп, аннан дәреслекләр кайтарта. Әгәр дә аларның әле моңашы булмаган булса, бу өлкәдә әлбәттә без һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Һәм татар телендә белем бирүче балаларны туплап, бары тик уку процессны оештыра гына. Татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 629 мәктәп арасында бу уку йорты аерым урынны били дисәк тә ялгышмабыз. Балтач районының Бакый Зияддинов исемендәге Карадуган гимназиясе балаларны фәннәр патшалыгына иң мәртәбәле, иң аңлаешлы чаралары туган телләре аша алып керә. Гимназиянең уку нәтиҗәләре дә, балаларның фәндә, укуда, киләчәк тормышында казанышлары да сокланырлык. Ана телендә алган белем, димәк, бер нәрсәсе белән дә ким түгел? Юк, бәлки ныграк тагын. Чөнки физикадан безнең авыл баласы физика фәнен укып, 89 телендә укып, 89 балга бердәм дәүләт имтиханнарын бирә. Рус теленнән алар 98 балга бирәләр, күп укучыларыбыз 96-98 балга. Ә математика профильне бүгенге көндә 82-84 балга биреп, безнең укучыларыбыз Казанның төп техник вузларында белем алалар һәм үзләренең эшләрен шушы техник юнәлештә дә дәвам итә алалар. Бу балалар үсеп җиткәнче, бәлки Россия мәгарифендә бөтенләй башка вазгыять хөкем сөрер. Яңа калыплар, яңа кыйммәтләр туган телләргә карата мөнәсәбәтне дә, хаталы гыйбрәтле язмышын да үзгәртер. Худайның әмин дигән чагына гына туры килсен. Инде гел русчага күчәбез икән. Балаларыбызны да үзебезнең телебездән биздереп, аны өйрәтмибез икән. Без нинди халык булабыз соң? Сандугачта үз телендә генә сөйли. Аны каргайтып тәкъширтып булмый, карганы сандугач итеп сөйләтеп булмый. Шулай бит. Татарны да телен алып кына урыслаштырып булмый. Менделеевск районының Бөрүшле авылында туып үскән атаклы татар шагыйре Егор Уткин 1977 елда бу фани дөньядан китә. Ул үз туган авылда татар мәктәбенең ябылуын, китапханәдә татар дәреслекләренең таралуын, авыл балаларының хәзер рус теленә күчкәнен күрмичә кала, йөрәге түзмәс иде мөгаен.
Мин укытучылардан Егор Уткинның халык язмышы, аның теле өчен кайгыртып язган шигырьләре бармы дип сорагач, берсе дә төгәл генә җавап бирә алмады. Ул чишмәләр, урманнар, кырлар, гомумән табигать турында күп язды дип исләренә төшерүчеләр булды. Әмма мин аның чыккан җинтыкларын, шигырьләрен аралап, менә бу шигъри юлларына юлыктым һәм аларны нәкъ менә шагыйрьнең үз халкына булган соңгы васыяте дип фаразладым. Кемнәр генә килмәгән, кемнәр генә китмәгән, бөтен нәрсә булган бу җирдә кемгә нәрсә җитмәгән. Шактый кирләнгән бу җирнең карыйк бер көнен алып. Дөньяга шагыйрьләр җитми, кыерсытылган халык.